Appeal to the international guest. Tınlağız. Mında Azatlık Radyosu aşa. Hazırki vaqtda şit illerde yaşauşu sizning vatandaşlarınız söylüyor. Bu Azatlık Radyosu'nun 70 yıllığına bağışlangan podcastlar seriyası. İsәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бу Азатлыкка 70 подкастларының 5-нче эпизоды. Бүген без радионың хәбәрчеләр шелтәре, бүгенге журналистика торышы турында сөйләшербез. Кунагыбыз журналист Азатлыкның мөдире Рим Гыйльфанов, сез аны күбрәк журналист Кәрим Камал буларак беләсездер. Хәерле көн, Кәрим әфәнде. Хәерле көннәр барыгызга. Узган 4 эпизодта без радионың барлыкка килү тарихы, андагы тапшырулар, язмалар, әйдә онлайн татар теленә өйрәтү проекты турында сөйләштек. Аларны сез azatlyk.org сайтында, ВКонтакте, Телеграмда һәм башка подкаст яки музыкаль платформаларда тыңлый аласыз. Узган эпизодларда без Азатлыкның хәбәрчеләр шелтәре турында бераз сөйләшеп алган идек инде. Бүген бу темага ныграк керәсе килә. Аңлашыла ки, салкын сугыш чорында, тимер пәрдә артында Татарстан, Башкортстанда радионың журналистлары булмаган, алар анда эшли дә алмаган. Беренче хәбәрчеләр Казанда кайчан барлыкка килә, Кәрим әфәнде? Әлегә Казанны гына алыйк. Илдән эшләүче беренче кешеләр, беренче журналистлар кемнәр булалар, каян булалар алар? Илдән торып дип әйтик инде, чөнки калганнары да, монда эшләүчеләре дә, Мюнхенда эшләүчеләре дә, алар кайчанда булса илдән килеп, аннарсан шунда эшләүче кешеләр. Ә менә илдән торып эшләүчеләр белән әлбәттә кызык. Без узган подкастларда халык Азатлыкны ничек тыңлады, ничек иттереп тыңлауларны үтеп чыга алды, шуларны үтеп тыңлый алды. Шул хакта сөйләшкән идек. Әлбәттә, алар арасында шактый гына санда төрле милли интеллигенция вәкилләре бар иде. Шул ук журналистлар, интеллигенция дигәннән инде укытучылар да булалар, гуманитар һөнәр ияләре, һәм дә алар арасында, тыңлаучылар арасында, һәм дә дөньялар үзгәреп, бу азатлык нәрсә соң бу, әйдә белешеп карыйм әле дигән, шуңа батырлыгы җиткән кешеләр, алар арасында беренчеләрдән инде мин әйтер идем, Мюнхенда мисал өчен әле 89-90 елларда ук Тәүфыйк Әйди булып китә. Ул Фәрит Агилар белән очраша, күрешә һәм хәтта радиога килә, андагы журналистлар белән аралаша. Шуннан соң Равил Бухараев дигән шагыйрьне дә җәмәгать эшлеклесендә тыңлаучыларыбыз ишетеп беләдер, ул инде мәрхүм, һәм ул да якынча 90 еллар башында Мюнхенга килә, Азатлыкта хәтта күпмедер эшләп тә ала. Ә инде өченче зур, менә шундый күренекле Азатлык белән эшли башлаучы вәкил буларак без Римзил Вәлиевне әйтә алабыз. Ул заманда ул әле яңа гына ачылган яшьләр өчен, татар яшьләре өчен яңа гына ачылган Идел журналының баш мөхәррире була, һәм дә ул да 90-нчы еллар башында Мюнхенга килеп, анда радио хезмәткәрләре белән очраша. Шуннан соң анда инде килешенә ки, Римзил Вәлиев Татарстаннан атнага бер хәбәрләр биреп тора башлый. Атна эчендә менә нәрсәләр булган. Мюнхеннан аңа шалтыраталар, ул шул телефоннан хәбәрләрне сөйләп бирә дә, һәм дә инде чын мәгънәсендә Казандагы беренче менә шундый ирекле журналист буларак Азатлыкның хәбәрчесенә әйләнә. Ул вакытта әле теге Идел журналын искә алып киттек. Ул вакытта әле Иделнең үзенең дә тиражлары котырып арткан вакытлары име, Иделнең генә түгел, башка журналларның да шундый 100-шәр мең, 300-шәр мең. Идел журналы үзе бик зур феномен инде хәзерге татар тарихында. Шуннан да аның өчен беренчедән көрәш узак бара, идея 60-нчы елларда ук туа, ләкин Мәскәү Совет хөкүмәте моңа ризалыгын бирми, чөнки бу татарда милли хисләрнең артуына китерер дигән шик була аларда. Шуңа күрә алар куркып рөхсәт итмиләр. Яңарту, үзгәртеп кору эшләре башлангач инде әлбәттә бу идея яңадан үзенең тарафдарларын таба, һәм дә ниһаять рөхсәт бирелә. Римзил әфәнденең зур казанышы, ул чыннан да Идел журналын башлап җибәрү белән аны бик зур тиражлы бер басма итә. Минем шәхсән элемтәләрем дә, беренче бәйләнешләрем дә нәкъ менә шул вакытта без беренче татар яшьләре көннәрен оештырып йөргәндә ярдәм сорап, хәбәри ярдәмдә инде ул, башка төрле ярдәмдә сорап,
Ремзилә абыйга килгән идек, ул кире бормады, ярдәм итте. Һәм шул татар яшьләре көннәре аша мин ахыргы чиктән нарсын Казанга килгән Фәрит Аги Иделле белән дә очраштым, күрештем. Шул заманда инде Ремзил әфәнде Азатлыкның Казандагы хәбәрчесе булып эшли башлаган иде. Аннары инде Татарстанда, Казанда бюро ачыла, анда инде даими эшләүче хәбәрчеләр барлыкка килә мәкренләп. Һәм менә Башкортстан, Себер һәм Ульян якларында хәбәрчеләр, алар менә шушы бюро барлыкка килгәннән соң ниндидер шелтәр буламы ул, яки ул бу Прагадан, Мюнхеннан эшләнә торган эшләр буламы? Ул идея әлбәттә бюрога кадәр туды һәм хәтта гамәлгә дә куела башлады. Менә Фәрит Иделле Казанда булып киткәннән соң, башта шул Казанда хәбәрчеләр булдырылды. Ремзил әфәндегә Дамир Гысмәтдинов кушылды, мин шәхсән кушылдым, без өчәү атнага 3 кеше бирә башладык хәбәрләрне. Булар барысы да Дамир Гысмәтдин бигрәк тә Ватан җәмгыятенең җитәкчесе иде. Мирза Мәхмүтов аның рәисе, Дамир Гысмәтдинов инде башкарма һәйәтенең җитәкчесе иде, ягъни эшне алып баручы иде. Һәм дә Азатлык белән бергә эшләү, ул шул Ватан җәмгыяте белән бергә эшләү белән үрелеп барды. Һәм дә инде шул вакытта Ватан җәмгыяте чараларында да катнашкан кешеләр, алар арасында журналистлар да шактый иде. Менә мин үзем Нәзифә Кәримова белән, Мәскәүдән Нәзифә Кәримова белән шунда таныштым. Һәм дә Нәзифә ханым бу хәбәрчелек эшенә үзеннән үзе шулай кирип китте дияргә була. Моңардан тыш Азатлык радиосында эшләүче башка хезмәткәрләр, аермалганда Фәридә Хәмид, үз каналлары аша хәбәрчеләр, үзенә аның татар дөньясына багышланган үз программасы бар иде, эзли башлады. Һәм дә шулай итеп Төмәннән анда эшләүче Наил Хисамиев белән элемтәгә кереп, Наил аңа хәбәрләр бирә башлады. Аннан соң Наил дә инде Азатлыкның Төмәндәге, Көнбатыш Себердәге җирле хәбәрчесенә әйләнеп китте. Менә шулай әкрен-әкрен тора-бара, мисал өчен Самардан Шамил Баһаутдин кушылды. Уфада беренчеләрдән булып, әлбәттә 93-тә менә Мюнхенга килеп Фәнис Фәтхи эшли башлады. Аңарча ул да Уфада хәбәрче иде. Кәрим Яушев, ул инде күбрәк җәмәгать эшлеклесе, ул да бу эштә шактый актив катнашты. Соңрак Башкортстанда телерадио ширкәте җитәкчесе булган, элек әлбәттә гади журналист булып эшләгән, соңрак ул җитәкчесе булды, Рәмис Дәүләтбай белән хезмәттәшлек. Төрле елларда Уфада хәбәрчеләр шактый еш алмашынып торды, ләкин менә эш башында, шишмә башында дип әйтик, шушы кешеләр тора иде. Анда башкорт телендә дә алар хәбәрләрне тапшырыйлармы? Әйе, Уфадан әлбәттә үзенчәлек шунда, аннан татар телендә дә, башкорт теленнән дә тапшыручылар бар иде, алар аерым иде. Башкортча сөйләгән журналистларның күбесе әлбәттә шул дәүләт телерадио компаниясында эшләүчеләр иде, һәм җирле хәбәрләрне башкорт телендә нәкъ менә алар биреп торды. Тел, диалектта сөйләү яки акцент проблемалары чыкмый, бу бит инде барыбер радио тапшыру, радио хәбәрләр, теге редакторлап та була торган ук әйберләр түгел. Ул якларда татар матбугаты бөтенләй дә бәлки булмагандыр. Менә ничек иде менә шушы тел мәсьәләсе? Андый проблема гомумән булмады. Мин һәрхәлдә хәтерләмим, чөнки хәтта регионда оешкан татар медиасында да, татар басмаларында, радио тапшыруларында да казанчаны яхшы белгән татар журналистлары тора иде. Менә шуны әйтеп китәргә кирәк. Омскиларны әйтик, Сания Мирхалиева белән Розалия Сайганова, шул ук Төмәндәге Наил Хисамиев, Шамил Баһаутдин. Әле бу уңайдан ул үзе журналист булмаса да, ләкин шулай ук данлыклы танылган кеше ул Сембердән Айрат Ибраһимов иде, мәрхүм. Ул үзе хәрби булса да, хәрби буларак хезмәт иткән булса да, ялга чыккач инде татар хәрәкәтенә кушылды һәм күбрәк җәмәгать эшлеклесе булып танылды. Ләкин аның да теле шул хәтле бай, чиста, әйбәт иде. Аны күпләр шул Айрат Ибраһимовны аеруча яратып тыңладылар. Андый кешеләрбез, шөкер, Азатлык тарихында шактый булды. Гомумән Азатлыкта акцент мәсьәләсе ул бер яктан проблема да иде, акцент түгел ул, дөресрәге татар телен ни дәрәҗәдә камил белү. Икенче яктан ул Азатлыкның байлыгы да иде, җитешсезлеге шунда, мисал өчен инде сугыш чорындагы эмигрантлар китә башлагачтан алар урынына әле советлар заманында илдән
чыгып киткән, кияүгә чыгып киткән, я булмаса эш белән киткән кешеләр килә башлады, ләкин алар ничектер теге совет заманындагы урыслаштыру иләге аша үтү сәбәпле татар телләре бик шәптән түгел иде. Андый проблем Мюнхенда инде без эшли башлаганда сизелде. Мин аны хәтерлим, чөнки мин үзем шәхсән аны агач теле дип атыйм инде. Бик тупасрак, примитиврак тел, алар күбрәк шул урысча фикерләп, татарчага тәрҗемә итеп утыручылар булды. Ләкин азатлык соңыннан моның белән үзенчә шишелеш тапты. Бу хакта әле сөйләшербез. Азатлыкның үз журналистика ниндер стандартлары, үз журналистика мәктәбе барлыкка килде һәм һәр кеше дә аның аша үтте. Ә менә уңай ягы дигәннән акцент мәсьәләсендә киресенчә, акцентны мин шәхсән үзем ниндер бер җитешсезлек дип түгел, телнең үзенә күрә бер байлыгы дип саныйм, чөнки татарны беләсез, ул таралып яши, төрле җирдә, төрле шартларда яши, һәм дә акцент белән сөйләү бу бер дә проблем түгел. Киресенчә, татар теленең байлыгын гына күрсәтә. Ни дәрәҗәдә без төрле шартларда нинди телдә сөйләшүебезне генә күрсәтә. Шуңа күрә моны һич кенә дә бәла дип, җитешсезлек дип кабул итәргә кирәкмәс. Бу уңайдан бер мисал китерә алам мин сезгә. Бу инде 2000 елларның ничәнче, 8-нче, 9-нчы еллар шырына туры килде. Бездә Метин Карышмас дигән егет эшләде. Ул үзе татар егете, ләкин Төркиядә туып үскән. Һәм аның әлбәттә татарчасы да шул Төркия татарларының кебек иде, бик үзенчәлекле. Ул әле җитмәсә Малайзиядә укыйдыр ул чакта. Һәм берничә ел азатлыкта да эшләп китте. Безнең радио булганда андый акцентлар булу әлбәттә бернинди проблем түгел. Әйтәм бит, киресенчә, ул үзенә күрә бер ям бирәдер. Чөнки радиода кеше сөйләгәнне аңлау җайлырак. Ә инде текст белән генә эшли башлагачтан ул проблема яңадан күтәрелде һәм без күбрәк язма татар теленә игътибар бирә башладык һәм менә инде анда әдәби телгә күбрәк игътибар бирергә туры килде. Теге хәбәрчеләр шелтәренә кире кайтканда, ул хәбәрчеләр үз җирлекләреннән хәбәрләр биреп торган. Бу бер яктан татар-башкорт дөньясының Татарстан һәм Башкортстан белән генә шикләнмәгәндә күрсәтә. 90-нчы елларга кадәр гомумән, белмим, татар матбугатында, телевидениесында Сибир татарлары, Әстерхан татарлары, Ульян татарлары бәлки булгандыр инде, әйме. Менә шул кешеләр турында сөйләү бар идеме, аларга сүз бирү бар идеме, беләләр идеме кешеләр? Беренчедән шуны әйтеп китим, азатлыкның зур казанышы, аны кабатлап торырга кирәк. Ул беренче мәртәбә бүленеп, аерылып, шул Татарстан кыйсаларына бикләнеп яшәгән татар өчен пан татар дибез инде, гомум татар шелтәр булдырды үзенең хәбәрчеләрен оештырып. Совет чорында татарның бөтен шул журналистикасы Татарстан халкы өчен шул Татарстан чикләрендә, әлбәттә Башкортстанда Кызыл таң бар иде. Ә булай читтә татар медиасы инде бетеп килеп, шактый регионда югалган иде. Үзгәртеп кору чорында аларның барысында яңадан торгызырга туры килде. Һәм барысы да диярлек, ни гаҗәп, менә шушы азатлык хәбәрчеләре тирәсендәге кешеләр тарафыннан эшләнде. Тагын шул ук Омский, шул ук Самар, шул ук Төмән, Свердлау өлкәсе, Мәскәү. Шуңа күрә Азатлык радиосы үзенең хәбәрчеләре аша шушы шелтәрне булдырып татар дөньясын яңадан берләштерде. Ә инде синең сорауыңа килгәндә, менә әйттем бит, Татарстан татарлары алар шул үз чикләрендә генә бикләнеп яшәделәр. Без беләдер әлбәттә, Урта Азиядә әллә ничә анда күп кешенең үз туганнары анда яшәгәнен беләдер, алар кайтып йөриләр иде кайвакыт. Без аларга барадыр. Ләкин шуннан ары китмидер. Каядыр Үзбәкстанда татарлар менә шулай иткән икән, җыелган икән, Тукай кичәсе үткәргән икән дигән андый хәбәрләрне без белмәдек, чөнки минемчә алар бәлки булмаганнардыр да. Менә үз хәбәрчеләре аша моны көн тәртибенә азатлык күтәрде. Шул ук Сибир татарлары нишләп яталар, аларның традициялары, Наил Хисамиев бик яратып ясыйдыр менә шул хакта тапшыруларны, аларның милли гадәтләрен ничек иттереп алар балык тотканнар, ничек итеп аны кышка әзерләгәннәр, ничек итеп җиләк җыйганнар, мүк җиләге. Менә шундый үзенчәлекле тапшырулар чыга башлады азатлыкта. Мәскәүдә оешмалар кырыла башлады бер артлы. Һәм аларның эше турында
үткәргән чаралары турында Нәзифә апа Кәримова сөйләп торды. Шул ук нәрсә Омскида, Оренбургда, ягъни монда регионнар шуга әле күп иде, шул Кырымда да, безнең аннан соңрак Истанбулда, Төркиянең үзендә дә хәбәрчеләребез барлыкка килде. Шуңа күрә азатлыкны мин бер дә шикләнмичә, элекке елларда да, совет чорында да, һәм инде бигрәк тә үзгәртеп карау чорында да гомум татар медиасы дип аттарга буладыр дип уйлыйм. Азатлык мәктәбе темасына кирип китә башлаган идек баярак. Гомумән татар журналистикасындагы проблемнар, билим бирү, тәҗрибә алу мөмкинлекләре турында да сөйләшәсе килә. Менә азатлыкның үз стандартлары бар бит инде ул әйме. Бу дөнья журналистикасы стандартларына нигезләнә. Радиога эләккән һәр кеше хәбәрче, башта шуларны өйрәнергә тиеш. Аннары тел мәсьәләсе дә бар. Әйтеп үткәнчә табигый, калька тәрҗемәләрсез матур татар телендә язу никадәр аерылып тора иде беренчедән менә шу азатлык теле белән башка матбугат чараларының теле. Никадәр менә сез бу мәктәпне дип әйтикме инде башкаларга җиткерергә, салырга бу белемнәрне тырыштыгыз. Азатлыкның беренче аерымалыгын әлбәттә бөтен кеше шуны әйтә. Азатлыкның теле чиста диләр. Аны шатып бетермәгән кешеләр көлебрәк инде азатлык теле шундый ясалма дип әйтеп җибәрәләр. Ләкин мин бик көләргә ашыкмас идем, чөнки әгәр дә инде көләргә калса, без татар теленең менә хәзер нинди хәлдә булуыннан көлә алабыз, әйме? Асылда көләргә түгел, еларга кирәк. Азатлык оешканнан бирле татар телен мөмкин кадәр саф итеп сакларга тырышты. Башка телләрдән кирәкмәгән алынмаларны алуга каршы булды. Алынган очракта да аларны татарчалаштырып алды. Һәм бу милләтне, бигрәк тә телне саклау юлында алынган, кабул ителгән алымнарның минемчә иң кулайы, иң кирәге. Чөнки без совет чорында татар теленең ни дәрәҗәдә урыслаша баруын үзебез күреп беләбез. Кирәксә дә, кирәкмәсә дә урыс телләрен кулланып сөйләү менә шул чорда башланды. Һәм ул куркыныч бер масштабларга кирип китте. Теге кайвакыт кыланып кына үзеңне бик тә мәдәниятле, культурный итеп күрсәтер өчен урыс сүзләре белән уйнауына түгел, кеше өчен ярты сүзне урысча, ярты сүзне татарча әйтү ничектер нормага әйләнә башлады. Бу телне турыдан-туры бетерүгә китерә дигән сүз. Шуңа күрә Азатлык радиосында беренчедән әйтәм бит, мәгънәне татар телендә бирү бар иде, ягъни мәсәлән тәрҗемә итү генә түгел, мәгънәне татарчалаштырып аңлатып бирү. Икенчесе, яңа сүзләргә ниндер татар вариантларын эзләү. Һәм бу эштә уйдырма белән шөгыльләнү түгел, уйлап чыгару, башка төрки телләрдә нинди сүзләр әйтелә, алардан карарга, башка халыклар төрки булмаса да, башка чит халыклар бу яңа төшенчәгә, яңа күренешкә нинди сүз әйтә, нинди сүз уйлап чыгара, шуннан чыгып инде татарчасын тәкъдим итү. Гомер буе азатлыкта самолет димәделәр, очкыч диделәр. Хәтта ки вертолет сүзенә дә бу инде элеккеге теге сугыш әсирләреннән калган сүзләр дип аңлыйм, буралак дип әйтеп килделәр. Андый сүзләр шактый иде. Васитәче, посредник мәгънәсендә инде арадашчы, әлбәттә арадашчы сүзе бар, ләкин кайвакыт синонимнар булуы да кирәк. Үткән подкастта без бер моны телгә алдык бугай, ракета сүзен. Алар шукмар дип атыйлар иде. Аты иде. Атом шукмарлары, атомный ракета була инде, ул ядерный ракета мәгънәсендә. Менә шул яктан азатлык телене мөмкин кадәр менә тормыш ничек бара, шул тормыштан бик артта калдырмыйча, тормышны дөрес иттереп, яктыртып бару өчен яңа сүзләр, яңа төшенчәләр керткәләде. Әйткәндәй, хәзер азатлыкта яңа рубрика чыга башлады. Ул азатлык сүзлеге дип атала. Аны Телеграмда, социаль челтәрләрдә, Инстаграмда, ВКонтакте, Фейсбукларда сез таба аласыз. Һәр сүз аңлатмасы белән җомга сайын чыгып бара. Мәсәлән, мәхкәмә, мин әйтәсе килгән, ул мәхкәмә сүзен хәзер бит татар матбугаты да мәхкәмә дип яза башлады. Суд дип язмый.
инде. Андый сүзләр Судьяны бар, да, әйе. хөкемдарны да кешеләр шул ук татар информнар, Татарстан яшьләре булмас, ватан Татарстан булмасын, хөкемдар дип яза башлады. Гәрчә әле ул белмим бер. Юк, менә мин азатлыкны таңлый башлаганда татар телендә культура дип сөйләү, политика, семья дип сөйләү ул норма иде. Әлбәттә, гаилә сүзе барлыгын беләдер, ләкин ул шул күбрәк яшьтәге абзыйлардан ишетеләдер. Ләкин менә шушы социаль төшенчәләрне, социаль күренешләрне нигәдер беренче чиратта урыс теле аша гына бирү шаукымы татарда көчле иде. Советның соңгы чорында. Әлбәттә, аннан соң ул үзгәрде, һәм яңа сүзләр дә кертелде. Әлбәттә, менә бу татарның бу омтылышы, илдәге омтылышы азагына кадәр барып җитмәде, ул яңадан туктап калды һәм кире инде тагын урыслашуга кирип бара хәзер. Шуны да әйтеп китим әле, безнең бу эштә теге азатлык кына пионер дип әйтәсем килми. Казанда да безне хуплаучылар, яклаучылар, безгә киңәш биреп торучылар шактый иде. Моның кирәклеген, дөреслеген аңлаган кешеләр алар бар иде. Шуларның иң күренеклесе инде безнең өчен бик якын булган Илдар Низамовны әйтәсем килә. Ул да мәрхүм. Без аның белән бу мәсьәләдә чын мәгънәсендә бер фикердә идек. Ул безгә киңәшләр бирәдер, кирәк чакта biz үзебез аңа шалтыратып сорашадыр, Казанда чакта сөйләшәдер, аңлашадыр. Һәм дә Илдар абыны мин гомумән татар теленең материясын, рухын аңлаган бик аз кешеләрнең берсе итеп саныйм. Менә татарның аның теленең барбер ни генә әйтсәгез дә аның рухы бар һәм сөйләшкәндә, аралашканда ул кеше аны аңлыймы, юкмы, ул шунда ук сизелә. Кайвакыт кешенең турыдан-туры башында урысчадан тәрҗемә иткәнен сизәсең, әйме? Онда урыс конструкциялары, ләкин сүзләре генә татарча. Менә Илдар абый белән сөйләшкәндә ул татар мөхитендә үскән, татар мөхитен аңлаган һәм аны үзенә тулысынча кабул иткән кеше белән сөйләшкән сизеләдер. Әйткәндәй, менә Азатлык радиосы ул Татарстан матбугаты кебек казанлылар, русиялеләр дип сөйләми, казаннар русияләр. Чөнки татарда ул шулай. Бу нәкъ менә Илдар абыйның йогынтысы астында кабул ителгән норма дип саныйм. Әлдә хәтерлим, нигә алай дигән сорауга, менә бит казаннар кайтты дип әйтәсез авылга. Казанлылар кайтты дип әйтми бит татар дип. Шулай гади мисаллар белән авызны каплап куя иде. Һәм андый мисаллар күп булды. Бу очракта фәкать әйтәм бит татарның үз рухына, ул рухны әлбәттә татар әдәбиятын укып, якын итеп теге ятлап кына түгел, укып, аңлап, шул атмосферага кирип кенә кабул итеп була. Быел Казан Федераль университетында татар журналистикасы бүлегенә студентлары җыймаячаклар. Түләп тә укып булмый, бюджет орыннары да юк. Сез бу яңалыкка ничек карыйсыз? Ел сайын 20ләп татар журналисты чыгаруның файдасы бармы бүген? Каршылыклы карыйм. Беренче яктан без ни кызганыч Казан университетының журналистика факультетында эшләгән кешеләр белән күп эшләдек. Монда Прагада эшләүчеләр дә бар, шул мәктәпне узган кешеләр алар. Ләкин аларны да, башкаларны да барыбер ниндидер үзебезнең стандартларга туры китерү, тренинглар аша үткәрү кирәк булды, чөнки татар журналистикасы электә, ни кызганыч хәзердә ул мәгълүмат бирү журналистикасы түгел, ул нинди бер комплементар. Ягъни син матур иттереп мактап язарга тиешсең, кызык иттереп булсын, ләкин мактап язарга тиешсең, тәнкыйтьләгәнне яратмыйлар. Анда юбилейме, зур теге берәр дәү кешеме, нәрсәдә булса мактау, тәнкыйтьләгән очракта да ансы да көйләнгән тәнкыйть, ягъни мәсәлән, җитәкчелек куша икән тәнкыйтьлибез, барабыз районга, портузырып кайтабыз район башлыгын, ләкин кушмыйлар икән инде булмый. Шул яктан караганда Азатлык барбер ул илдәге журналистика белемен барбер үзенчә камилләштерергә тиеш иде. Һәм бу эш электә барды, хәзер дә бара. Шул яктан караганда әлбәттә белмим, ярар. Хәзер бюджет урыннарын бирүне туктаталар икән, бер яктан нәтиҗәсе әллә ни булмаста кебек, чөнки әйтәм бит, аннан чыккан кешеләрне барыбер яңадан белем биреп үткәрергә кирәк. Икенче яктан булмаганга караганда булганны яхшырту барбер җиңелрәк. Шуңа күрә минем өчен бу хәбәр инде шул яктан гына мөһим. Бу татар теленә илдә булган мөнәсәбәтне күрсәткән бер хәбәр.
татар теле тараккый итү, үстерү көн тәртибендә булса, аның кирәклеген хакимият, җәмәгатьчелек аңласа, мондый хәбәрләр булмас иде. Һәм бу беренчел әйбер түгел име, бу нишәнче еллардан килгән басымның нәтиҗәсе. Ихтыяҗ юк. Әйе, ни юк. бу димәк ки без теге 7 миллион, 8 миллион дип әйтергә яраткан, мактанырга яраткан татарда, димәк матбугат чаралары юк, бетеп бара дигәнне генә аңлата. Шул яктан караганда бу яман хәбәр, ләкин әйтәм бит, барган процессларны карап торганда бу үзенә күрә бер табигый шундый бер нәтиҗә инде. Әмма татар журналистикасы үсеше нинди була ала бүгенге шартларда? Нинди юнәлештә бар тиеш? Минемчә, дәүләткә ышанып яшәүне татар туктатырга тиеш. Без әлегә кадәр Татарстаныбыз бар бит, республикабыз бар дип сокланып, мактанып әйтергә яратабыз, ләкин асылда ул шул республикабызның, Татарстаныбызның дәүләт казнасына бәйләп кую бер ни генә. Сулы дәүләт белән эшләнгән бер генә эштә җүнле бармый. Ул я стагнациягә керә, я тәмам югала менә. Шуңа күрә татар журналистикасы, әлбәттә, ул хәзерге шартларда бик примитив булыр кебек күренә. Ул да булса, шул интернет һәм яңа медиаларга нигезләнгән шунда язучыларны татар журналистлары дип атарлык шунда була ала. Ләкин әйтәм бит, бик шикләнгән, шул сүз байлыгы да, яктыртылган темалар да бик шикләнгән анда. Ләкин икенче яктан әйтәм бит, әгәр дә вазгыять шундый икән, без һичюгы мөмкин булган андый киңлекләрдә һичюгы сакланып калырга тиешбез. Әлбәттә, яхшы чорда, яхшы заманаларда килер дип өметләник. Шул чакта инде нарсын аларны булманга караганда булганны яхшырту җайлырак булыр дип уйлыйм. Шушы урында без Азатлыкка 70 подкастының тагын бер эпизодын төгәллик. Бүген без хәбәрчеләр шилтәре, журналистика торышы турында сөйләштек. Кунагыбыз Кәрим әфәндегә зур рәхмәт. Сау булыгыз, Азатлык белән бергә булыгыз. Азатлык подкастларын сез azatlyk.org сайтында, Telegram, ВКонтакте кебек социаль шилтәрләрдә, Spotify, Яндекс.Музыка, Google Podcast кебек платформаларда тыңлый аласыз.